Мы берем зубочистку, вставляем в одну деталь и соединяем с другой. Минем ишек алды лагерна йөрүче балалар бер мәйданга җыелды. Үзләре ял итә торган мәйданчыктан инде үзгәрешләр күрергә теләүләрен егет-кызлар макет ярдәмендә җиткерде. Бу эшне оештыруда безнең ишек алды программасын гамәлгә ашыручы архитекторлар да килгән. Дети и подростки, они зачастую из этого процесса исключены, так скажем. Они не принимают участие. Через работу с молодым поколением мы хотим продвинуть идеи нашего двора. Это безопасность во дворе, это благоустройство, чтобы в дальнейшем это поколение принимало такое же активное участие. Һәр бала үзенең фантазиясын эшкә җигеп төрле детальләрдән күз аллаган ял урынын ясый. Алар арасында таганнар, беседка, төрле атынгыч каруселләрне күрергә теләүчеләр дә бар. Мы строим нашу площадку 1.07, только в лучшем виде. В лучшем виде что там у вас должно быть? Мы там построим больше, не знаю, да, беседку построим, карусельку, еще что-нибудь. Мондай бергә җыелып, үзара фикерләшеп, теләк тәкъдимнәрне җиткерә торган очрашуларның мөһимлеген лагерь җитәкчеләре дә хуплый, бигрәк тә балалар арасында. Однозначно им это интересно, потому что они получают здесь много новой информации, посещают различные мастер-классы. Очрашуда шулай ук архитектор һөнәре, шәһәр төзелеше буенча да лекциялар сөйләнде. Исегезгә төшерәбез, минем ишек алды лагере Зәйдә 2006 елдан бирле эшләп килә. Икенче сменада 15 күп катлы йорт ишек алларында 300-гә якын егет-кыз ял итте. Адилә Бөрханова, Денис Сипатов, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре.